Уже 2 года мы готовимся к вот этому событию Сабантую в Красногорске. И, наконец-то, сегодня, 18 июня 2022 года, он состоялся. В этом прекрасном месте, в городе Красногорск, сегодня собрались очень много людей, татар, пришли на Сабантуй, поддержали нас. Мы, штаб Татар Москвы, организовали сегодня состязание на площадке парка Красногорск и проводили разные состязания. Это бег в мешках, это бег в зубах и с яйцами, конечно же, бег на скорость. И все эти соревнования были очень веселыми для жителей этого прекрасного города. Мы рады, что мы сегодня провели такое мероприятие, и все жители были очень сильно увлечены, им очень сильно понравилось. Эй, сабан туйлар, гөрли сабан туйлар! Хоп! Әнә шулай! Җем-җем иткән чыклы үләннәрдән Җилкенеп бөреп чаба атлары. Сабаны туйга хезмәт бәйрәменә Ашыгалар яше картлары. Сабаны туйлар Штаб татар молодцы, так держать. Җырлады күңел ачуйна. Бар бит хакың синең туган халкың Ял итәргә хезмәт туеңда. Сабаны туйлар гөрли сабан туйлар Җырлады күңел ачуйна. Бар бит хакың синең туган халкың Ял итәргә хезмәт туеңда. Майданнарда көч сыный батырлар Күңелләрдән сызла тальяннар Җыр моң гына агыла тирә якка Әтәч ала.